Күргәзмәне ачу тантанасына килүчеләрне әнә шулай музейның ишек төбеннән үк тальян гармунда уйнап каршы алдылар. Шунда ук нәкъ безнеңчә татарча әйтеп чәй истәлендә куйганнар. Чын мәгънәсендә татарларда кунакта. Хәтта чәйне алып килгәннәр, чәй мәтрүшкә белән, чәк белән татарның бик кунакчыл халык бит инде. Бу көнне биргә килүчеләрнең байтагы Найла ханым сыман туган нигезләрен, тарихи кеше ватаннарын искә төшереп, балачак хатирәләре белән дә уртаклашты. Вот зашла, увидела предметы утвари, все, что родное это для нас, потому что мы выросли в этой среде. И знаете, вот сейчас в Уки-Курае и сразу вернули меня туда, в детство. Потому что каждое лето, несмотря на то, что мы выросли уже здесь и живем, каждое лето мы уезжали, конечно, туда, в Татарстан, в родную деревню Штрашаны, и жили там у бабушки все летние месяцы. И, конечно, вот этот запах этих наших луговых трав, цветов, это запах хлеба, который Абика пекла всю ночь, и утром мы вставали, и уже была готова чашка молока, только что подоенного, и на нем кусок хлеба, и кажется, вкуснее этого я уже в жизни ничего не ела. Бүгенге күчмә күргәзмә башлыча Тастырның 100 еллыгына багышлап әзерләнгән. Шуңа күрә дә экспозицияләрдә халкыбызның бик кыйммәтле мирасы, көн күреше, бәйрәмнәре, гореф-гадәтләре, борынгы ялалары турындагы экспонатлары куелган. Семберләрне аеруча күннән эшләнгән әйберләр җәлеп итте. Читекләрне күн белән ясалган бит инде. Ул хәзер яңача үзенә күрә бер модага кайтуы һәм яңа бер төр шөгыль булып баруы иң кызыклысы шул булды. Күн әйбер белән эшләү яңадан торгызыла. Татарстанда түгел, гомумән илдә һәм шундый күннән мендәрләр, башмаклар, читекләр, алар бездә бик күп. Без шуларны алып килдек. Ачылыш тантанасында Ульяновск татар мәдәният үзәге хезмәткәре Алсу Әлмәтова Сембер татарларының әле яңа гына табылган борынгы җырында бүләк итте. Диварларга куелган сәнгать әсәрләрендә татарларның туй йолалары, никах, киленнең кияү йортына төшүе, аны каршылау күрсәтелгән. Милли кием үзенчәлекләре, аларны бизәү үрнәкләре дә күпләрне сокландыра. Менә бу пыяласындагы хәситәләрне, чулпларны киеп карыйсы килә үзеңә куеп карыйсы килә прям шундый шадым миңа. Шундый матур хәзинә, менә аны тагын үзебезгә дә минем исемнең дә шуларны гел киеп йөрисем килә. Шундыйна кызлар белән ясарбыз дип уйлыйм. Гадәти булмаган әлеге күргәзмәне оештыручыларның әйтүенә караганда, ел азагына кадәр татарларда кунакта проектта илебезнең милләттәшләребез күмәкләп яши торган тагын беренче төбәгендә булачак. В Ульяновской области проживает 12% татар. И это большая, конечно же, очень цифра. И не у всех есть возможность приехать в Республику Татарстан. Поэтому эта выставка позволяет именно жителям Ульяновской области прийти, посмотреть, окунуться, привести своих детей, привести своих внуков. Ленин исемендәге музей тыюлыгы директоры Ирина Котова белдергәнчә, күргәзмә һәр көн эшләячәк. Анда килгәндә бар тик үзең белән битлек кенә алып килергә кирәк. Алабуга дәүләт тыюлыгының Ульяновскида татарларда кунакта дигән күргәзмәсе Ульяновскида 27 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Аларның чираттагы тукталышы Пенза шәһәрендә булачак. Ульяновская, Рамис Сафин, татарлар.